Рамазан айы ул безгә рухи яктан үсергә, тәрбияви, әхлакый, үзебезгә үзгәрешләр кертергә бик кадерле булган вакыт булып тора. Ләкин бөтен кеше дәген аны дөрес кулланмый. Кемдер үзенең аш казаны белән генә ураза тотып ашамлык эчемлектән тыелып, телләрен гөнаһлы сүзләрдән, кулларын начар гамәлләрдән читләштерми. Һәм шуның сәбәпле розасының кадере генә түгел, бөтенләй аның юкка чыгаруы да бар. Рәсүлуллаһ алейһиссәләтү вәссәлам әйтә: бар ди шундый кешеләр, кайсылары кыямәт көнендә кубарылып баска җавап биргәндә табырлар ди үзләренең уразасы урынына ачлык көннәрен генә. Буш, мәгънәсез ачлыкны. Шуңа да, хөрмәтле туганнарым, розаны ашказаны белән генә түгел, телебез белән һәм күңелебез белән дәген тотырга